Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Кадерле милләттәшләр, дин кардәшләр, бүген инде безнең әлбәттә, менә безнең хәзерге көндә үтеп бара торган ул көннәр, алар арасында олыларны хөрмәтләү көне дә үтеп китте. Нәрсә дип әйтеп була бу мәсьәләдә? Ислам диненең бу мәсьәләгә нинди карашы дип сорау бирсәгез, монда әлбәттә катлаулы бер пласт безнең пәйда була. Беренчедән, дөрестән дә, ислам динендә Аллаһу субханаһу тәгалә һәм аның илчесе безне олыларга карата хөрмәтле караш таләп итә. Безнең өстән шундый хөрмәтле караш таләп итә. Шуңа күрә без инде интернет чараларында безнең коллегаларыбыз, имам-хатыйблар тарафыннан мөселман кешесе өчен бер генә көн түгел, әлбәттә, һәр көн олыларны хөрмәт итү, олыларга олының олы итә белү, кечене кече итә белү, ул безнең һәр көнлек хезмәт дип әйтәбез дә, шул ук вакытта без аңлыйбыз, бу мәсьәләдә әле безнең, кем әйтмешли, алга барырга, үзебезне камилләштерергә урын күп икәнлеген, урын зур икәнлеген. Нинди рәвештә, нинди яктан әйтәм моны? Менә олыларга хөрмәткә килгәндә, бар шушы формаль хөрмәт, мисал өчен, дәүләтнең формаль хөрмәте ул менә шул теге бер көнне рәсми рәвештә куйган. Әлбәттә, ул теге анда фәлән айның фәлән көненә туры килергә тиеш дигән кагыйдәләр бар. Шушы көнне туры китерәләр дә, инде безнең чәпәп куялар. Менә бу көн олыларны хөрмәтләй торган көн дип әйтәләр. Һәм инде, әлбәттә, яхшы әйбер, ул да булмаса, без беренче дә алмас идек. Менә бу көн булмаса, без беренче дә алмас идек. Ләкин аның булуы бик яхшы. Әзме күпме ул кешеләрне бераз генә уйга батыра һәм әзме күпме ул кешеләрне өтәрә. Елга бер генә булса да, олыларга карата хөрмәт күрсәтүне алга сөрә диясем килә. Ләкин әйдәгез кире кайтабыз безнең динебезнең постулатларына, динебезнең таләпләренә, нигезләренә, фундаментына дип әйтик инде бу мәсьәләдә. Анда бик әһәмиятле проблемалар барлыкка килә. Ул проблемаларның без чишүшен аша, ул проблемаларны чишү аша, әлбәттә, үзебезнең морад максатка, ягъни олыларны хөрмәт итүдә нәтиҗәлелеккә ирешә алабыз икәнлеген аңларга кирәк. Бер яктан теге формализмга бату куркынычы бар, икенче яктан башка аның плюсы бар. Менә ислам динендә дөрестән дә олыларга хөрмәт 365 көн кояш календары белән алганда 365 көн икәнлеген, тәүлегендә 24 сәгать икәнлеген без аны беләбез. Ләкин кеше аны әйтеп тә нәрсә тормышында нишли ди. Тормышында без инде әлбәттә моны әзрәк күрәбез. Ягъни бар олыларга хөрмәт, ләкин ул әзәеп бара. Һәм монда проблема аның әзәюенең проблемасының тирән сәбәпләр бар һәм сай сәбәпләр бар. Тирән сәбәпләренә килгәндә, ул әлбәттә безнең дөресен әйткәндә сайыннан башлыйк. Сай сәбәпләргә килгәндә, әлбәттә безнең совет чорын алганда бигрәк тә ул чорның плюслары да бар иде, ул чорның өстен яклары бар иде. Ләкин ул чорның борынгы вакытны сүгү, борынгы вакытта бер нәрсә дә яхшы булмаган дигән әйберне алга сөрү бар иде. Ләкин әлбәттә бу яшьләргә ошый иде. Һәм инде нәрсәгә китерде бу? Алар үзләре олыгайганчы совет чорына кадәр булган буыннан көлделәр. Менә көлеп яшәгәннәр дип әйтик инде. Анда менә безнең хәтта татарларга килгәндә махсус рәвештә инде, мисал өчен, һәр вакыт, әгәр дә тасвирларга кирәк икән, нинди булса да бер олы яшьтәге кешене, аны бигрәк теге бөтен дини килбәтләрен аңа ябыштыралар иде. Һәм инде яшь теоретический яктан караганда, теоретик яктан караганда прогрессив яшь кеше, ул әлбәттә европача киенгән һәм әлбәттә аның карашлары шушы теге олыгаеп бара торган абзының или апаның фикерләрен җиңә торган була иде. Менә ул безнең хәтта иҗатта да бар иде. Бу, кызганычка каршы, тыштан сай булса да, ул безнең яшьләрнең, ул вакытта татар телле яшьләрнең, аларның баш миенең төбенә кереп ятты. Нинди, әгәр дә берәр дини килбәтне кеше ала икән, шунда ук бу олы яшьтәге кеше, ә олы яшьтәге кеше ул инде патша вакытыннан килеп чыккан кеше. Шуңа күрә инде аңа карата хөрмәт белән алданып йөрмәскә кирәк. Ул бит искелекне алга сөрә дигән фикер барлыкка килә. Һәм күз алдасагыз, мисал өчен, 80 елларны, үткән гасырның 80 елларны, үткән гасырның 90 елларына кадәр нәрсә бер шундый хаталы караш таралган иде. Әгәр дә берәр яшь кеше түбәтәй кисә, син нәрсә инде картлар кебек киенеп йөрисең, картлар гына кия аны, дип үзенең үк туганнары аңа әйтә иде. Бу аларның олыларга хөрмәтсезлегенең дәлиле булып тора. Олыларга карата хөрмәтсезлек күрсәтү. Ул менә шушы дөрес булмаган дигән түгел, тамырында тулысынча дөрес булмаган пропаганданың нәтиҗәсе булып тора. Һәм әлбәттә аны алар аңламыйча әйтә, аңламау сәбәпле әйтәләр иде. Ләкин нәрсә, бер ишетә моны яшь кеше, икенче ишетә, өченче мәртәбә ул әлбәттә ул түбәтәен анда дәү әтисе, дәү әнисе, анда әбисе яки бабасы бүләк иткән шул түбәтәйне әлбәттә салып ата, ләкин нәрсә, олы яшьтәге кешеләр хөрмәткә шул кадәр генә лаеклы икәнлеген аңлап куя иде. Менә ул вакытның, менә бу кечкенә пласт аша кешенең, нечкә пласт аша кешенең баш миенә кертү сәбәпле нәрсәгә барлыкка, нәрсәгә китерде бу? Бу егетләр һәм кызлар, аларның туганнары яки ата-аналары көлкесемгә салышып, шулай мәзәкләп әйткәннәрен истә калдырып, нәрсәгә китерде? Мәчеттән бизделәр. Мәчеттән бизделәр. Һәм инде нәрсә, олыгайганнан соң үзләренә бер күп ел үтмәде, 15 яшьлек малайга 10 елдан соң 25 була бит инде, 15 елдан соң 30 була. 25-30 яшьлек балалар нәрсә эшли башладылар? Әти-әниләренә дә нәрсә, кем әйтмешли, 10 сүздән берсен үтәсә, ул инде бик яхшы малай булып, яхшы бала булып санала башлады. Бу безнең аша үткән әйбер. Шуңа күрә без, шуңа күрә без олыларга хөрмәтне үзебез тәрбияләргә тиеш. Моны мулла гына да аерым тәрбияли алмый. Моны аерым бер укытучы гына да тәрбияли алмый. Бигрәк тә бу тәрбия тулысынча дини пластта тора. Олыларга хөрмәтне, хакыйкый хөрмәтне дин таләп итә. Фақат менә шуны аңларга кирәк. Дин олының хокукын саклый. Ни сәбәпле? Ник дисәң, монда Аллаһның рәхмәте бар. Кая Аллаһның рәхмәте бар, анда бәхет бар, анда бәрәкәт бар, анда бәхет бар. Аллаһның рәхмәте булмаган әйбердә бәхет тә, бәрәкәт тә юк. Шуңа күрә менә без инде балаларыбызны тәрбияләгәндә, аларында олы яшьтәге булган кешеләргә карата хөрмәтне тәрбияләргә тиеш булабыз. Әлбәттә, без балаларыбызның олыларга охшап киткән яшь башы белән олылар кебек, ягъни башкача әйткәндә, карт яшьтәге кеше кебек үзен тота икән, аңа без аннан көлмәскә кирәк, аңа ачуланмаска кирәк. Аның өчен нәрсә? Куанырга кирәк. Рәсүл Әкрам саллаллаһу алейһи ва сәлләм, пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә? Яшь кеше яки сабый кеше олы яшьтәге кешегә ошый икән, ул бәрәкәтле икәнлегенә күрсәткән хәдисләрендә. Сабый кеше, яшь кеше олы яшьтәге кешеләргә ошый икән, аның бәрәкәтле булуына пәйгамбәребез күрсәткән. Хәдисләре, моның хәдисләре бар. Димәк, Кеше үзенең, бигрәк тә мин андый хәлләрне ишеткәнем бар, хәтта үз балаларыннан да, әгәр дә баласы безнең теге гади телдә әйткәндә, үзе тотышы белән картларга охшый икән, нәрсә бабай кебек йөрисең монда дип көлгәнне дә ишеткәнебез бар. Көлгән турында да ишеткәнебез бар. Әлбәттә, бу нәрсә ул Аллаһ Тәгалә ул кешегә бәрәкәтле сыйфатлы, бәрәкәтле сыйфатка ия булган бала насыйп иткән, ләкин ул аны аңламаган. Ул аны аңламаган. Аның бәрәкәтсез йортына бәрәкәтнең Аллаһ Тәгалә ишеген кагып үз баласы аша бирмәкче булган. Хәдискә таянсак, пәйгамбәребезнең әйткән сүзләренә таянсак, әлбәттә, шулай ул, ләкин шулай көлеп нәрсә эшләтте? Биздерде икән баласын, биздерә алды икән 90% дигәндә, ягъни күпчелеге, әлбәттә, биздерделәр. Әлбәттә, ул бала инде нәрсә, үзен олы яшьтәге кеше кебек, карт кеше кебек тотуыннан бизде һәм шул бәрәкәтне югалтты дигән сүзне генә күрсәтеп тора бу. Һәм киресенчә, олы яшьтә башы белән, олы яшьтә башы белән яшьләр кебек кылынган кешедә, кылынган картта бәрәкәт юк ди. Ягъни үзе олы яшьтә инде, аның яше бар. Ләкин ул нәрсә, анда 20 яшьлекләр кебек, максимум 30 яшьлекләр кебек кылынмыш белән йөри икән, мин яшь дип күкрәген киереп, анда әллә нинди мәгънәсез мәзәкләр сөйләргә тырыша, теге ниләр төрле-төрле приколлар дип әйтә инде үзенчә. Ул бик аны үзен уйлый инде, менә мин бик төкә ди, мин картаймыйм ди. Ләкин монда пәйгамбәребез андый кешене бәрәкәтсез дигән. Ник дисәгез, менә бу сыйфат, ягъни олы яшьтәге кешенең үзен яшьләрчә тотам дип кылыныбрак йөрүе, ул әлбәттә бәрәкәтсез үзенең шәхсиятенә, үзенең үз-үзенә бәрәкәтсез булудан тыш, олы яшьтәге кешегә, шул конкрет олы яшьтәге кешегә яшьләрнең хөрмәтен җуйдыра. Ул кеше алар алар яныннан киткәннән соң яшьләрнең аның турында нинди фикер барлыкка килгәнлеге турында ул күзалламый да. Һәм моның бер начар ягы бар. Бу яшьләрдә, бу яшьләрдә бу олы яшьтәге кешеләргә хөрмәт югалуы да сәбәп булып тора. Кызганычка каршы. Менә шулай инде безнең табигать барлыкка килгән. Адәм баласы, адәм баласы ул мохтаҗ. Мохтаҗ һәм бөтен яктан мохтаҗ. Ир хатынга мохтаҗ, хатын иргә мохтаҗ. Бала ата-анасына мохтаҗ, ата-ана балага мохтаҗ. Кем адәм баласы балага мохтаҗ булмаса, аңа Аллаһ Тәгалә бала бирми. Аңа әгәр Аллаһ Тәгалә күрә икән, бу кешегә бала кирәк икән, аңа бирә баласын. Һәм ник дисәң, аңа ул аның теге табигый ихтыяҗларының берсе һәм ул анарда үтәлергә тиеш икәнлеген Аллаһ Тәгалә белә. Һәм инде менә монда шулай ук олы яшьтәге кеше белән яшьләр. Яшьләр, олы яшьләрдәге кешеләрдә хакыйкый рәвештә олы яшьтә булган кешеләрдә, үзеннән олырак кешеләрдә мохтаҗ. Олы яшьтәге кешеләр дә яшьләрдә мохтаҗ. Бу ихтыяҗ нәрсәдә барлыкка килә? Мин әйттем бит, олы яшьтәге кеше әгәр дә кылынып йөри, яшь кеше үзенең тотышы белән олылар кебек тота икән, үзенең тотышын картлар кебек тота икән, монда бәрәкәт бар ди пәйгамбәр безгә инде гарантия иткән. Олы яшьтәге кешегә, олы яшьтәге кешегә, әгәр дә ул яшьләр кебек кылына икән, аның бәрәкәтсез картлыгын пәйгамбәр әйткән. Теге шундый теге иләмсез дип аны безгә инде ассызыклаган ул кешене, ягъни аның бәрәкәтсезлеген ассызыклаган. Менә күрдегез. Ник дисәгез, менә бу яшь кеше, олы яшьтәге кеше кебек үзен тота икән, ул олы яшьтәге кешеләрнең теге хәзерге телдә әйткәндә симпатиясен ала. Менә без бит һәрвакытны акыллы балалар белән сокланабыз. Акыллы, үзен әдәпле тоткан яшьләргә без куанабыз. Әле теге бик тә пессимист кеше дә, әгәр дә бер тәрбияле яшь кешене күрсә, әле дөньяның өмете бар икән дип елмаеп куя. Үзенең пессимистлыгын бетермәсә дә, ул шулай әйтеп куя инде. Менә шул. Ник дисәң, ул дөрестән дә монда аның табигатендә, эчке дөньясында бер шундый үзгәреш барлыкка килеп ала, вакытлыча булса да. Һәм инде олы яшьтәге кеше үзенең тотышы белән нәрсә, менә бу яшьләрне үзеннән биздерә. Асылда биздерә. Ул бер аның минемчә асыл максаты, асыл максаты, ә шул яшьләрне үзенә җәлеп итергә теләп, ул шулай кылынадыр анда, төрле-төрле, бераз да әле теге кешене исертә торган матдәләр кулланган булса, бигрәк тә инде маймыллана, инде ул үзенчә яшьләр арасында шундый зур кеше булып каласы килә, теге шундый текә кеше буласы килә. Ләкин аның ул максатының абсолют рәвештә капма-каршысына ирешә. Бу теге дәлилләнгән факт. Дәлилле факт, төпле факт. Ләкин шул вакытта, шул вакытта без аңларга тиешбез. Олы яшьтәге кеше, яшь кеше, олы яшьтәге кешедә нинди рәвештә мохтаҗ? Яшь кеше олы яшьтәге кешедә аның ихтыяҗы, ул аның тәҗрибәсе. Менә олы яшьтәге кеше аның иң кыйммәт сыйфаты тәҗрибәсе. Бернинди югары белеме булмаса да, бернинди дөньяда тормышта зур нәтиҗәгә ирешмәгән булса да, аңа ул синнән олырак икән, бер башка олырак икән, анда бер арага олырак икән, әллә ничә елга гына булса да олырак икән, ул сиңа яшь кеше, яшь кеше өчен олы яшьтәге кеше тәҗрибәнең чыганагы. Шуңа күрә ул олы яшьтәге кеше белән элемтәдә буласы килә, акыллы яшь кеше шул тәҗрибәдән бүлеш тәҗрибәдән файдаланасы килә яшь кешенең. Әлбәттә, тәҗрибәсе зуррак, уңышлырак кеше булса, бу яшь кешегә әлбәттә инде бик Аллаһ Тәгалә рәхмәтен биргән булып санала. Ник дисәң, тегенең тәҗрибәсен кулланып, ул бик күп хаталарны җибәрмәскә мөмкинлек ача үзенә яшь кеше. Яшь кеше олы яшьтә мохтаҗ. Олы яшьтәге кеше нәрсәдә? Олы яшьтәге кеше яшьләрдә мохтаҗ тәҗрибә белән бүлешер өчен. Хәтта ул бернинди максатларга ирешмәгән булса да, бернинди уңышларга ирешмәгән булса да, фәкать тормыш иткән факты белән генә дә ул аның ихтыяҗы бар. Менә теге әйтеп торам бит, ир кешенең хатын-кызда, хатын-кызның ир кешедә ихтыяҗы булган кебек, олы яшьтәге кеше дә кемгәдер алып салып сөйлисе килә, ләкин аны тыңлаучы юк. Ник дисәң, ул үз вакытында нәрсә, бөтенесен биздереп бетергән иде инде. Үзеннән биздереп бетергән иде. Шуңа күрә без нәрсә, әдә мөселман кешесе бигрәк тә, татар кешесе бигрәк тә, олы яшенә барганда нишләргә кирәк? Максималь рәвештә эрудицияне арттырырга кирәк. Яшьләр безне хөрмәт итәргә основаниене, теге сәбәпләрне, этәргечне күбәйтергә кирәк. Шул вакытта безнең нәрсә җәмгыятьтә олылар белән яшьләр арасында гармония барлыкка килә. Менә буыннар арасында конфликтларны отцы и дети диләр инде, аталар һәм балалар диләр. Ләкин ул бездә, безнең милләттә, безнең диндә ул мәсьәлә чишелгән. Мин сезгә чишелешен хәзер генә сөйләп бирдем. Яшь кешеләр, әлбәттә, олыларга омтылышыннан алар китә алмыйлар, уларның табигатьләре. Ләкин монда зур җаваплылык олыларда. Олы яшьтәге кеше олы була белергә тиеш һәм үзенең тәҗрибәсен арттырырга тиеш. Тәҗрибәсен, гыйлемен, мәгълүматын ул кеше яшьләр өчен кызык булырга тиеш. Теге тәүфиклы юллар белән, тәүфиксыз юллар белән кызыктырып булмый. Ул утопия. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тәгалә ва баракатух.